Xayrli erta, efirda Tataristan yangilıklары, studiyada Oniya G'ibadulina. Bizning bugungi chiqarilishdan. Bizning Ishigaldi prezident programmasi bo'yicha bu yil 1200 Ishigaldi territoriyasi tuzuklandirilgan. Yazgı şaşuga azirlik nishik bora, Shirmishan rayoni remont ustaxonalaridan reportaj. Ishil metrgan yar Kamı-Tamağı rayoni yarlarını nığıtırga azirlana. Yeşil Üzendagi Gorki ismindagi zavod xizmatçilari tılnıqlığının kışın ko'rsatdilar. Devletning harbiy zakazын o'tavchi предприятиеда kecha Rossiya armiyasini ham flotini yoqlab chiqdilar. Зур корабларның кеше ватаны нәкъ менә шундый. Булар Россиядә иң зур һәм стратегик әһәмияткә ия булган суднолар төзү цехлары. Яшел Үзәндәге Горки исемендәге заводның продукциясе тулысы белән диярлек дәүләтнең хәрби заказларыннан гыйбарәт. Эшләре тыгыз булуга карамастан, завод эшчеләре берничә минутка булса да соңгы хәбәрләр турында фикерләр алышырга туктап тора. Работники завода Горького. Вазифам буенча миңа заводта төрле кешеләр белән аралашырга туры килә. Әмма без барыбыз да президентыбызның карарларын яклыйбыз. Шулай ук махсус операциядә катнашучы Татарстан егетләренә кайнар сәламнәребезне җибәрәбез. Әлбәттә инде Украинадагы вакыйгаларга завод коллективы берничектә битараф кала алмый. Донецк һәм Луганск халкы республикаларындагы махсус хәрби операцияләрне завод эшчеләре тулысынча хуплый. Без андагы халыкның язмышы өчен борчылабыз. Шуңа да президент карарларын бик вакытлы дип таныйлар. Башкача фикернең булуы мөмкин дә түгел дип аңлата эшчеләр. Мы уверены, что это не просто так. Без ышанабыз, бу бит тик торганнан гына түгел. Рус халкын юк итүне ничек карап торыйк? Миллион ярым Россия гражданны бар бит анда. Көнбатыш шикләүләре Россия икътисадының иң мөһим тармакларына юнәлтелгән. Әмма хезмәт коллективы бу хакта бик борчылмый. Ил икътисадының җимерелүе 2008 һәм 2014 елларда да фаразланган иде. Әмма фидакарларча эшли беләләр биредә. Бу юлы да барысы да әйбәт булыр. Будем всячески стараться и помогать. Алга таба да безнең президентны, армияны һәм флотны яклаячакбыз. Украинаның утка тотуларының да күреп торабыз. Бу хәлләргә шик куялысына ышанабыз. Нәкъ менә хезмәт коллективының бер булып туплана алу аркасында Яшел Үзәндәге Горки исемендәге завод илнең суднолар төзүче предприятиеләре арасында алдынгылыкны алып тора да инде. Бер гасырга якын эшләп килүләре моның ачык мисалы. Шул вакыт эчендә завод 1000 ярымнан артык төрле класстагы диңгез һәм елга кораблары суднолар төзегән. Мөршидә Җихан, Фәнис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Ринат Сахипгәрәев, Татарстан яңалыклары. Qozon vertolyot заводы xizmatkorlari Rossiya armiyasына һәм флотка ярдәм күрсәтүләрен белдерде. Предприятиедә эшләүчеләрнең фикерләре турында киләсе язмада. Ул Ми-8 вертолетының электрон системасын җентекләп тикшерә. Эдуард Семенов, вертолет заводы монтажчысы, тыныч холыклы кеше, ә бу көннәрдә күңеле тыныч түгел. Заман милләтчелегенең нәрсәгә китерәчәгенә, ни өчен Донбасста махсус операция башлануын яхшы аңлый. До этого жил в Приднестровье, я видел все это. Ну, не воочию, но хотя бы краем глаза. Днестр буенда яшәдем. Буларның барысында милләтчеләрнең мәгънәсез эшчәнлеген үз күзләрем белән күрдем. Генерал Лебедь бу явызлыкны көч кулланып кына җиңеп булуын күрсәтте. Башкача юлы юк. Эдуард Семеновның әтисе хәрби очучы була. Танылган генерал Лебедь командованиесендә хезмәт итә. Ул Россия армиясенә ахыргача турылыклы булып кала. Аны Днестр буенда җирлиләр. Офицерның улы завод кешеләре алдында чыгыш ясады. Помните, как горел дом профсоюзов, как выпадали люди из... 14 елда профсоюзлар йорты яңганын, кешеләрнең тәрәзәләрдән сикерүләрен хәтерли торгансыздар. Булар бик куркыныч нәрсә. Буларның барысының да бер кашан да кабатланмавын, җир йөзендә тынычлык урнашуын телим. Заводта Эдуард Семенов кебек битараф булмаучылар күп. Предприятие җитәкчелеге белән бергә Россия армиясе һәм флотына ярдәм итү йөзеннән очрашу оештырдылар. Ил президенты кабул иткән карарны хупладылар. Ни одна страна не выразила свои претензии к США, когда бомбили Белград, когда бомбили Ливан,
брали... Америка Кушма Штатлары Белгородны, Ливанны бомбага тотканда, Гыракны алганда, Сириягә бомба ташлап, тыныч халыкны юк иткән чакларда бер илдә каршылык белдермәде. Хәзер нишләптер Украина неонацистларының үз халкын кимсетүен күрмиләр. Кораллы көчләр исеменнән Татарстан хәрби комиссары урынбасары чыгыш ясады. Хочу сказать спасибо вам и в вашем лице всему народу Татарстана. Сезгә, шулай ук барлык Татарстан халкына актив гражданлык позициясе өчен рәхмәт итәсем килә. Тәҗрибәле, бердәм команда булып эшләп, предприятиенең киләчәктә дә алдынгы урында баруына ышанам. Будет занимать передовые места. Җыелыштан соң завод хезмәткәрләре эш урыннарына таралышты. Заказлары күп. Предприятие оборона комплексын Ми-8 һәм Ми-38 машиналар белән тәэмин итә. Армия һәм флотка элеккечә булышуларын дәвам итәләр. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Донбасста махсус хәрби операция үткәрүне республиканың дин әһелләре дә шәрехли. Татарстан мөселманнары диния нәзарәтендә мөрәҗәгать белән чыкты. Украинадагы низах узган атнадагына башланмады. Ул 8 ел дәвам итә инде. Дәүләттәге борылыш нәтиҗәсендә Украина неонацистлар кулында калды. Аларның кешелексез гамәлләреннән барлык конфессияләр, шул исәптән мөселманнар зыян күрә. Без моңа чик куелар дип ышанабыз, дуга кылабыз. Ил җитәкчелеге карар кабул итте. Хәзер безгә киләсе чакырулар алдыннан берләшергә кирәк. Мәсәлән, кошакларны сыендыруда булышу. Татарстан Республикасы мөселманнары дини нәзарәте аларга азык-төлек һәм матди ярдәм күрсәтүне оештырды, диелә Татарстан Республикасы мөселманнары дини нәзарәте мөрәҗәгатендә. Шулай ук Казан һәм Татарстан митрополиты Кирилл Украинадагы вакыйгаларга мөнәсәбәтен Татарстан халкына мөрәҗәгате аша белдерде. Дингә ышанучы һәр кешенең күңеле ниләр кичергәнен аңлыйм, барысында тынычлык теләп, чын йөрәктән дуга кылырга чакырам. Бөек пост, тынычлык, дуга кылу вакыты якынлаша. Бу көннәрдә Аллаһның изге Казан образы алдында дуга кылыйк. Рус чиркәве предстоятеле чакыруы буенча бар кешебез белән тиз арада тынычлык урнаштыруны, изге Аллаһы Тәгаләнең законсызлык көчәйтмәвен, үз бәндәләренең мәхәббәт һәм игелек белән тынычландыруын, яралыларга булышуын, мәрхүмнәрне тынычландыруын телибез. Без ихтыяр кешебезне күрсәтергә тиешбез. Кошакларга, зыян күрүчеләргә ярдәм итә алабыз. Безнең гуманитар складлар, әйберләр беренче кирәк-яракларны кабул итә, дип белдерде Казан һәм Татарстан митрополиты. Кораллы көчләр вәкилләре дә берләшергә һәм теләктәшлек белдерергә чакырды. Президентыбыз Владимир Владимирович Путинның сәясәте дөрес. 8 ел дәвамында ул тынычлыкка корылган сәясәт үткәрде. Ул көнбатышында шуңа күндерергә тырышты. Халык мәнфәгатеннән чыгып эш йөртергә кирәк. Аларның үз карашлары бар. Әмма Украина җитәкчелегенең аңларга теләмәүләре шушы хәлгә китерде. Безнең халыкны күрә алмау, Бөек Ватан сугышында катнашучыларны күрә алмау, ил нацистларга, фашизмга әверелдерү. Бу нәфрәт миңа аңлашылмый, гомумән бер кешегә дә аңлашылмый, дип белдерде Татарстан Республикасы Ветераннар Советы, Республика ветераннар иҗтимагый оешмасы комитеты рәисе Александр Бородин. Яшьләргә патриотик тәрбия бирү буенча актив эш алып барган Патриот Республика үзәге директоры Дмитрий Литвинов та теләктәшлек күрсәтергә инде. Луганский һәм Донецкий халкы тыныч яшәсен һәм тыныч кына балалар үстерсен. Кызганычка каршы соңгы 8 елда Донецкий һәм Луганский өлкәләрендә өлкәннәр генә түгел, балалар да һәлак булган беләбез. Шуңа күрә килеп туган вазгыятьтә без илебезгә һәм аның кораллы көчләренә теләктәшлек күрсәтергә тиеш, дип белдерде Патриот үзәге директоры Дмитрий Литвинов. Хәзер башка темаларга күчәбез. Быел безнең ишегалды президент программасы буенча республиканың 40 муниципаль берәмлегендә 1200 ишегалды территориясын төзекләндерү бурычы куелды. Барлыгы 9 миллиард сумлык эш башкарылыр дип көтелә. Акча президент тарафыннан бюджеттан тыш чыганаклардан бирелә. Комплекслы проектлауга аерым игътибар бирелә. Хәзергә Татарстанда 2167 ишегалды территориясы төзекләндерелгән, 660 меңнән артык кеше яшәгән территориядә уңайлы җайлы ишегаллары барлыкка килгән. Әтнә, Әлки, Кайбыш, Яңа Шишмә, Теләш районнарында ишегаллары тулысынча яңартылган. Тиздән барлык чәчү техникасы, тракторлар, машиналар кырга чыгарга әзер булырга тиеш. Ширмешән районы игенчеләре үз алларына шушы максатны куеп эшли. Кече хуҗалыкларда, зур агрофирмаларда техника көйләүнең соңгы этабы дәвам итә.
Техниканы шәшкечләрне, машиналарны шәшүгә киләү элеккедән әлләни аерылып тормый. Игенчләргә эшләү шартлары уңайлырак. Ширмешән агро предприятиесендә җылы ангарлар, куәтле заманча тракторлар, запас частьләрне вакытында сатып алу мөмкинлеге бар. Катлаулы шартларда да бөртекләрдән мул уңыш алырга була. Тәҗрибәле игенче Илшат Гызаиров шушы көндәрдә республиканың атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исеменә лаек булды. Тантанадан соң ук эшкә, техника әзерләүдә һәр деталь мөһим. Биредә төп техниканы, урып җыюны һәм көзге чәчүне төгәлләгә үк ремонтлаганнар. Гыйнвар аенда техниканы киләүне соңгы көндәргә кадәр кичектермәс өчен яңадан эшкә тотынганнар. Бәйгесе кемдә безнең авыл хуҗалыгы тагылма техникалар барса да кизләнүгә әзерләп куйган. Менә монда инде калды автомашиналарны сафка бастыруга и берничә трактор запчастлары сыңгырак поступать итте. Шуның белән без 10 көн içinde полностью язгы чәчүгә әзер булабыз дип әйтеп була. Хуҗалыктагы барлык тракторлар, комбайннар яңа. Шуңа да капиталь ремонт таләп ителми. Детальләр, механизмнарның төзеклеген кабат тикшерәләр. Техниканы сыйфатлы итеп әзерләсәң, чәчү дә тиз сыйфатлы уза. Хуҗалыкта җирләрнең гомуми мәйданы 24 000 гектар. 3 000 гектарда сабан культураларын чәчәргә ниятлиләр. Басуларга куәтле 12 трактор һәм чәчү комплекслары чыгарга тиеш. Максимально надо качественно технику подготовить к весенним полевым работам. Техниканы язгы кыр эшләренә сыйфатлы итеп әзерләргә кирәк. Тракторлар, агрегатлар ватылмаса, чәчүне тиз арада яхшы итеп башкарып чыгарга мөмкин. Һава торышына һәм белгечләр фаразларына караганда, чәчү кампаниясе планлаштырылган вакыттан бераз иртәрәк башланыр дип көтелә. Ширмешәндә моңа әзерләр. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Илдар Сәфиуллин, Татарстан яңалыклары, Ширмешән районы. Салават күпері трак комплексында өлкәннәр һәм балалар поликлиникасы төзелә. Төзелешкә 1 гектардан артык жер участогы сайлап алынган. Поликлиника Фәттахов һәм Йосыпов урамнары киселешендә урнаша. Бер сменада 750-гә кадәр пациентны, 500 өлкән кешене һәм 250 баланы кабул итәр дип көтелә. Әлеге өлкәннәр Зеландов урамындагы поликлиника филиалына мөрәҗәгать итә ала. Балаларны 4-нче поликлиникада кабул итәләр. Хәзер Мәскәү һәм Киров районнары хакимияте микрорайон халкының барлык сорауларын исәпкә алып, бина проектын әзерли. Яңа поликлиниканы 2025 елда ачу каралган. Идел ярының ишелүен туктату көнүзәк мөһим бурычларның берсе. Кама-Тамага районында елга ярын ныгыту буенча зур күләмле эшләргә әзерләнәләр. Елга ярын ничек үзгәрәчәк? Хәбәрчебез белеште. Әлегә Идел елгасы яр буен кар каплаган. Язгы ташу башлану белән ярның ишелү куркынычы арта. Яр буеның ишелүе үз йортлары белән торучыларны борчый, йортлары су астында калырга мөмкин. Шуңа күрә кайберәүләр йорт кураларын тизрәк сатарга тырыша. Мы сколько ждем это, понимаете, нет? Это когда начался вот это? Вот я 48-го года рождения. Вот за это время метров, наверное, 20 ушло под воду. Узган ел елга яры ишелеп кеше җәсәтләре дә табылган. Бу урында борынгы зират булган. Зират ишелмәс, туристлар юлын туктатмас өчен быел яр буйларын 9 метрлы трәкләр белән ныгыталар. Әлеге эш табигый ресурсларны яңадан торгызу һәм куллану федераль программасы буенча алып барыла. В основном, конечно же, это разрушение за счет перепада уровня водохранилища. Әлеге объектның озынлыгы 580 метр. Монда бик ярларны күрәбез. Ишелүне туктату өчен кичекмәстән ярны трәкләр белән ныгытырга кирәк. Бу урында Иделнең агымы да көчле. Бу Кама-Тамагында Идел ярын ныгытуның икенче этабы. Пристань янында биек трәкләр куелган инде. Обязательно надо закольцовывать. Безнең киләчәктә инфраструктура булдыру планы да бар. Янәшәдә юллар төзелә, ялтырткыч җайланмалар әзер инде. Идел ярын ныгыту эшләре апрель айында башлана. Әлегә кар безнең эреп агуын көтәләр. Шунысы ачык, янәшәдә яшәүчеләргә уңайсызлыклар бетергә тиеш. Алия Галиуллина, Айнур Вәлиәхмәтов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары, Кама-Тамагы. Шушы көннәрдә Казан мэриясе оештырган Апуш балалар театр студиясенә кастинг узды. Аның нәтиҗәләре белән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан таныштыра.
Балаларга театр студиясендә шөгыльләнү мөмкинлекләре күп дип әйтеп булмый Казанда. Юк дисәң дә дөреслеккә туры килмәс. Кайбер энтузиаст укытучылар я үзләре, я театр белән килешеп түгәрәк оештыра. Шулай ук театр иҗат йортлары каршында эшләүче берән-сәрән балалар студияләрендә шөгыльләнүчеләр бар. Тик аларның күбесе рус телендә һәм эзлекле түгел. Шуңа да татар телендә балаларны театр серләренә өйрәтүче студиягә ихтыяҗ бар. Моны кастингка килүчеләрнең саны 100дән артып китүе дә раслый. Мин бүген Апуш театрга килдем. Монда мин күрсәттем үзеңнең талантны. Кастингта укучылар сәхнә осталыгына хас сәләтләрен күрсәтте. Тәрҗемәи хәлен шигырь аша аңлатучылар да булды. Әмма төп биремнәр сайлану мәйданында үтәлде. Кайсы бер балалар шатланып яз килүен аңлатса, кайберләре бер мизгелдә попугайга яисә майга әверелде. Мин җәүдәдер заман бөҗәкләр диалогын сөйләдем һәм яратырга җырладым. Укучыларның әзерлек дәрәҗәсе төрле, араларында татар телен камил дәрәҗәдә белмәүчеләр дә бар. Әмма бу киртә түгел. Без аларны өйрәтәбез дип белдерде балаларның чыгышына бәя бирүче Резида Сәләхова. Алла бирсә инде киләчәктә алар белән планнар зурдан. Һичшиксез инде күмәк дәресләр сәхнә теленнән булачак, вокал дәресләре, актерлык осталыгы дәресләре һәм бию, икенче төрле әйтсәк инде сәхнә хәрәкәте дәресләре дә була. Һәрбер фәннән, һәрбер дәрестән профессионаллар укытачак һәм нәтиҗә итеп спектакльләр куелачак балалар белән. Кече һәм өлкән төркемнәргә барлыгы 32 бала сайлап алынды. Сәйдәштә башланган Апуш балалар театр студиясе алдырып китеп, үз тамашачысын тапкан очракта, аны Ленин исемендәге Мәдәният сараенда да ачарга ниятли Казан шәһәренең башкарма комитеты. Мөршидә Җиһан, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары. Кул эшләрендә күңел җылысы. Күл Ширкене авылында яшәүче Лилия һәм Рәис Хәбибуллиннар иҗат җимешләре турында әнә шулай ди. Төп эшләрендә хезмәт куюларына карамастан, бәйләү чигү, талдан кәрзиннәр белән дә шөгыльләнергә өлгерә алар. Күңел өчен генә дип башланган эштән аерыла алмыйлар хәзер. Тырыш гаилә белән хәбәрчебез аралашып кайтты. Ишектән керүгә үк өйгә ям истәп торучы шигелгән картиналар күзгә ташлана. Алар әйтерсең лә Хуҗабикәнең күз нурын, күңел матурлыгын саклый. Төсле җеп, бисер белән шигелгәннәре дә бар биредә. Бу кул эше белән мауга башлавымда хезмәттәшләремнең өлеше зур ди Лилия. Шигүче кешеләр дә бар инде, хатыннар, алар менә миңа шундый ошады дип инде бүлешеп, схемалар белән бүлешеп, калган җепләр белән бүлешеп инде. Шигүдән тыш Хуҗабикә бәйләү белән дә мауга, аның чәчәкләп бәйләгән шәлләрен күреп сыкланмый мөмкин түгел. Кызылы да, алтын суы да, төслеләр дә бар. Бу эшкә алыну тарихы Лилиянең бала тапкан елларына барып тоташа. Кызым кичкенә булганда, анарга тыктым пеленкалардан распашонкалар, күлмәкләр, уже пеленка кирәкми башлагачтан әрәм булмасын дип шулардан тыктым инде. Аннан соң анарга дип безрукавкалар бәйли башладым. Бишектә ятканда зрә утырмас өчен әкртен генә шулай җинерләргә өйрәндем. Моңа истәп күптән түгел эпоксид сумаладан төрле эшләнмәләр ясау белән дә кызыксына башлаган әле ул. Әнә шул кул эшләре белән утырганда кышкы озын кичләрнең үткәне сизелми дә ди Хуҗабикә. Гаилә башлыгы Рәис тә кул эшләренә хәвәс. Мәктәптә физкультура укытучысы булып эшли ул. Күптән түгел талдан кечкенә кәрзиннәр үрергә өйрәнә башлаган. Анысын илһам килгәндә генә эшләп була ди үзе. Дөнья булашын төрле эшләр була, например, мәктәп эшләре була, эшләр була. Алардан бераз бушаган вакытлар, именно шуңа күрә әйтәм, кышкы каникул вакытында мәктәптә бераз гына булса тынычлыграк була инде. Кәрзин үрү өчен Шималы да үзләрендә күптән түгел өй кырыена йомшак чыбыклы тал утыртканнар. Димәк, эзләп йөрисе дә юк. Кыскасы, барлык уңайлыклар да бар. Теләк булганда барысына да өлгереп була ди Хәбибуллиннар. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.
8 март халыкара хатын-кызлар бәйрәме якынлаша. Җәмгыять һәм гаилә тормышында хатын-кыз нинди роль уйный? Ана һәм бала хукукларын яклауда нәрсәләр эшләнә? Татарстан радиосының иртәнге турдан-туры эфиры шушы актуаль мәсьәләләргә багышланды. Татарстан Дәүләт Советы хатын-кыз депутатларының мәрхәмәт төркеме җитәкчесе, Казан кооператив институты ректоры Алсу Набиева хатын-кызлар проблемалары буенча радио тыңлаучыларны борчыган сорауларга җавап бирде. Депутатларга җиткерелгән тәкъдимнәрне язып алды. Студия кунагына без дә берничә сорау бирдек. Алсу ханым, хәерле иртә. Депутатларның мәрхәмәт төркеме нинди проблемалар белән шөгыльләнә? Biz 14 хатын-кыз депутат. Һәрберебез төрле юнәлештә эшлибез. Һәм инде безнең мәрхәмәт берләшмәсе бу социаль мәсьәләләрне карый. Беренче очракта нинди социаль мәсьәләләр? Бу инде мәгарифтә, бу инде медицинада, бу мәдәният мәсьәләләрдә, төрле социаль яктан булган төрле проблемалы мәсьәләләрдә. Һәм һәрбер юнәлеш буенча без үзебезнең җавабыбызны бирергә тырышабыз. Үзебезнең канун ягыннан инициативаларыбызны булдырырга тырышабыз. Һәм төрле юнәлеш буенча безнең программабыз барлаштырган 1 елга һәм шушы программа буенча эшлибез. Түгәрәк стәлләр алып барабыз, очрашулар алып барабыз, консультациялар алып барабыз. Яңа законнарга инициативалар җыябыз. Муниципаль депутатлар белән очрашабыз, халык белән очрашабыз. Дәүләт Советының инвестиция эшмәкәрлек комитетында хатын-кыз депутатлар нинди эшчәнлек алып бара? Сәүдәдә хатын-кызларның роле бик зур. Алар бик тәрбияле, алар бик җаваплы, алар һәрбер мәсьәләне җиренә җиткереп эшлиләр. Һәм дә инде менә бүгенге көндә шушы хатын-кызларга да минем рәхмәт әйтәсем килә. Шушы өлкәдә эшләгән бүгенге көндә эшләре бик авыр, эшләре бик җитди. Чөнки бу өлкә хәзер электрон форматларга күчә. Төрле яңа эш формалары керә. Һәм менә biz депутатлар буларак инде әлбәттә шушы эшкуарларга, эшмәкәрләргә дәүләт тарафыннан нинди ярдәм формалары булырга тиеш, шуларны инициатива буларак, закон һәм канун инициативасы буларак тормышка ашырырга тырышабыз. Сугыш чоры балалары булган өлкән буынны яклауда нинди проектлар гамәлгә ашырыла? Хатын-кызның йөзе сугыш йөзе түгел дигән проект без аны алып барабыз инде берничә ел күләмендә. Бу нинди эш? Менә безнең Татарстан Республикасындагы территориясындагы яшәгән нинди хатын-кыз сугышта катнашкан һәм инде сугыш баласы булган һәм менә тылда эшләгән шушы хатын-кызларның списогын төзибез һәм аларның тарихын язып алып, кем исән үзләреннән, кем исән калмаган инде туганнарыннан безнең дәүләт архивына барлап тапшырабыз. Бу безнең зур эш һәм бу эш безнең бетергә тиеш 22 елның 9 маена хәтле һәм һәрбер муниципаль район буенча без китаплар чыгарабыз шушы проектның нәтиҗәләре буенча. Бу да инде менә безнең тарихыбызга шундый өлеш дип уйлыйбыз без, чөнки алдагы буыннар шушы эш нәтиҗәсендә күп хатын-кызның тарихын беләчәк. Сезнең институтта яшь белгечләр әзерләүдә кайсы юнәлешләр өстенлекле? Бүгенге көндә бит инде специалистларны әзерләгәндә без нәрсәгә карыйбыз? Иң беренчесе безнең республикада һәм Россия күләмендә нинди специалистлар кирәк. Бүген бит инде сез беләсез, компьютер белән бәйле специалистлар бик актуаль. Электрон сәүдә дигән модульдә бик көчле эшли. Аннары безнең институтта аш су белән бәйле профессиялар һәм специалистлар әзерләү эше дә бик актив алып барыла. Чөнки безнең республикада бик күп шушындай кунакчылык сферасында булган объектлар. Хатын-кызларга әлбәттә исәнлек, саулык, гаиләләрендә бәхет, эшләрендә уңышлар телибез. Хатын-кыз бит һәрбер яктан үзенең бәхетен табырга тиеш. Гаилә бәхетен, эш бәхетен, җәмгыятьтә үзенең урынын табырга тиеш. Шуңа күрә, хөрмәтле хатын-кызлар, сез үзегезгә нәрсә планлаштырасыз, нинди хыялларыгыз бар, барысы да чынбарлыкка ашсын. Исән булыгыз. Алсу ханым, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Татарстан Дәүләт Советы хатын-кыз депутатларының мәрхәмәт төркеме җитәкчесе, Казан кооператив институты ректоры Алсу Набиева белән әңгәмә карадыгыз.
Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.